Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Саальту Рабби саласан, фа'атани итhnайни ва манa'ани вахидатан." Мин Раббымнан өч нәрсә хакында сорадым. Икесенә ул җавап бирде, ә берсенә җавап бирмәде. Саальту Рабби алла юхлика уммати бис-санати фа'атаниха. Мин Раббымнан умматымны ниндидер афат, ягъни ачлыкка китерә торган корылык белән һәлак итмәсен дип сорадым. Һәм ул минем бу соравыма җавап бирде. Ва саальтуху алла юхлика уммати бил-гharq фа'атаниха. Һәм мин аннан умматымны суда батырып һәлак итмәсен дип сорадым. Һәм ул минем бу соравыма да җавап бирде. Ва саальтуху алла ядж'ала бa'сахум бәйнәхум фаманa'ниха. Һәм мин аннан минем умматымны үзара дошманлыктан һәм фитнәдән читләштерсен дип сорадым. Ләкин ул бу соравыма җавап бирмәде. Нинди соравына җавап бирмәде Пәйгамбәребезнең? Аллаһ Субханаһу Тәгалә, умматымны, ягъни Пәйгамбәребезнең умматын, ягъни безне фитнәдән читләштерсен дип. Шуңа күрә әгәр бүгенге көндә мөселманнар арасында фитнә, капма-каршылык барлыкка килә икән, безгә нәрсә эшләргә кирәк? Фитнә вакытында нәрсә эшләргә кирәк безгә? Без моның турысында күп тапкыр әйттек инде. Фитнә чыга икән, бу фитнәдән ничек ерагая аласың? Ерагайырга кирәк. Китергә кирәк. Бу фитнәдә катнашырга кирәк түгел. Бу фитнәдә катнашырга ярамый. Читләшергә, кашырга. Хәтта сорамаска бу фитнә турында, белешмәскә. Әгәр дә берәр нәрсә белдең икән, аның турында башкаларга сөйләмәскә. Һәм әгәр фитнә вакытында һәрбер мөселман менә шулай эшли икән, бу шушы фитнәнең бетүенә сәбәп булачак.